Юллама залдағыларға ғына түгел, республиканың һәр кешесенә қоғыла. Оның үзәгендә халыкның ихтыяҗлары һәм мәнфәгатьләре ята. Туган телләр елында президент үз чыгышын татарча башлады. Хөрмәтле депутатлар, кадерле ватандашлар. Узып баручы елда Татарстан социаль-икътисади үсешен дәвам итте. Без яңа шартларда яшәргә һәм эшләргә өйрәндек. Бүген Татарстан яшәү һәм эшләү өчен иң яхшы төбәкләрнең берсе ди президент. Алга таба бу күрсәткечләрне яхшырту бурычы тора. Повышение качества жизни не пустой лозунг, это реальная стратегия развития Татарстана. Все, что мы делаем, делается в интересах наших граждан. Усилия каждого уровня и ветви власти, бизнеса, общественности должны быть подчинены этой центральной задаче. Юлламада төп игътибар социаль тармакка бирелде. Республиканың барлык мәктәпләренә интернет кертелде. Киләсе адым уку йортларын Wi-Fi-га тоташтыру булачак. 2019 елдан адымнар күп телдә белем бирү комплексы проекты гамәлдә. Тиздән андый мәктәпләр Түбән Кама белән Әлмәттә ачылачак. Сыйфат белән бергә өстенлекле бурыч, куркынычсызлык. Республикада мәктәпләрне сак хезмәте белән тәэмин итү өчен өстәмә акча бүлеп бирелде. Одним вызовом в системе образования является нехватка кадров. Из 4000 молодых специалистов, которые ежегодно выпускаются, лишь треть идет работать в детские сады и школы. За последние 3 года почти 600 молодых учителей ушли из системы образования, не проработав и 3 лет. Прошу Министерство образования и науки, глав муниципальных образований взять под контроль вопрос обеспечения школ педагогическими кадрами и закрепления в них молодых специалистов. Медицинадагы кадрларда алтынга тиң. Узган елдан бирле алар катлаулы шартларда эшли. Хезмәткәрләрнең кайберләре бүген бу залга да чакырылы. Сегодня в этом зале вместе с нами Булат Фаткуллин, заведующий отделением врач-реаниматолог Республиканской клинической инфекционной больницы. Алсу Светкова, медицинская сестра Казанской городской клинической больницы номер 7. Радик Фатахов, фельдшер подстанции скорой медицинской помощи. Я попрошу их встать. Дорогие друзья, в вашем лице хочу сказать огромное спасибо всему коллективу медицинских работников нашей республики за ваш труд. Бик зур рахмат сезгә, уңышлар. Хәл һаман катлаулы булып кала. Өмет күмәк иммунитетка гына. Аңа ирешүнең бердән-бер юлы вакциналаштыру. Ответственный подход к делу хочу отметить медицинских работников глав Актанышского, Новошишменского и Тызинского районов, где привито более 60% взрослого населения. Самые низкие показатели вакцинации в Буинском, Пестрищинском, Купринском районах. Прошу правительство, управление Роспотребнадзора, глав, руководителей предприятий в ежедневном режиме заниматься этим вопросом. Казан һәм Бигиш аэропортларында санитар күзәтү көчәйтеләчәк, ПЦР үзәкләр ачылачак. С учетом непростой санитарно-эпидемиологической обстановки Министерство здравоохранения необходимо расширить программу углубленной диспансеризации, профилактических осмотров и реабилитации в санаторных учреждениях. Президент республикада яңа дәүләт бүләге дә булдырылачагын хәбәр итте. Нык гаилә, көчле дәүләт һәм күп милләтле халкыбыз бердәмлеге нигезе, милли мәдәни традицияләрне һәм туган телне саклаучы булды һәм шулай булып кала. Президент Российской Федерации Владимир Путин учредил День отцов, что было очень позитивно воспринято людьми, особенно отцами. Но мы по инициативе Асхатовны двинулись дальше. Он говорит, это хорошо, президент точно обозначил, куда надо двигаться. В республике мы приняли решение учить новую госнаграду, медаль «Родительские доблести» от Анафида Карлаге. Давайте вот. Рөстәм Миңнеханов табигатьне саклауга аерым тукталды. Илкүләм проектлар һәм республика программалары нигезендә зур эш башкарыла. Шул ук вакытта Казан, Питрәч, Лаиш районында яшәүчеләр начар истән зарлана. Безусловно, такая ситуация недопустима. Нами уже начата работа по приведению порядка свалки вблизи поселка Самосерва. Обращаюсь к руководителям предприятия о необходимости внедрения передовых технологий переработки отходов для исключения фактов нанесения вреда атмосферному воздуху и водным объектам.
Халыкның тормыш сыйфатын яхшыртуның нигезе икътисад. Зур оешмаларның эшчәнлеге, аларда тормышка ашырылган проектларга да бәя бирде президент. Перед нашей промышленностью стоят серьезные задачи. Первое – повышение эффективности. Это в том числе рост производительности труда, внедрение инноваций, цифровизация производства. Дәүләт һәм конфессияләр арасындагы мөнәсәбәтләргә дә тукталды Рөстәм Миңнеханов. Быел Казан Изгана иконасы соборы ачылды. Киләсе елда ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны билгеләп үтәчәкбез. Казанда Җәмигъ мәчете комплексын төзү башлау. Юбилей датасын лайыклы билгеләп үтү татар халкының рухи мәдәни мирасын һәм милли үзенчәлеген саклауга зур өлеш кертер дип ышанам. Проведение в Казани летом следующего года 45-й сессии Комитета всемирного наследия ЮНЕСКО подчеркивает признание мировым сообществом достижений республики по сохранению историческо-культурного наследия и особой роли Митина Шаймиева как посла доброй воли ЮНЕСКО. Без Митина Шаймиева бик рахмат белән. Алда торган зур вакыйга халык санын алу, аны уңышлы уздыру өчен барлык тиешле шартларны тудыру бурычы тора, ди президент. IT-технологияләрнең тормыш сыйфатын яхшыртуда мөһим ролен исәпкә алып, киләсе елны Рөстәм Миңнеханов республикада цифрлаштыру елы дип игълан итте. Һәм 1 сәгатьлек чыгышының эчтәлеген бер мәкалгә сыйдырды. Адым-адым юл булыр, тамчы-тамчы күл булыр, ди халкыбыз. Нәкъ шулай, бары тик алга атлап без бөтен планнарны тормышка ашыра алырбыз дип ышанам. Иң мөһиме бу юлда бергәләп барырга, үзгәрешләрдән курыкмаска. Без бергә, безнең көч бердәмлектә. Бик зур рәхмәт, большое спасибо. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.